Яшәү рәхәтләрен татып, кайгы-хәсрәтләр күрмичә, бәрәкәтле мул гомерләр кичерсәк иде. Алмаз абыйның музыкаль күчтәнәченнән соң, Алла бирсен, без инде сезне тагын бер бүләк белән сөендерербез. Ансын таралышканда миннән алырга онытмагыз. Ә, тагын бер әйбер әйтергә онытылган. Ну, бу инде пресса өчен түгел, яме? Руслан, яздырма, яме? Мин самый главный тагын бер кечкенә генә бүләк. Менә шушы Алмаз абыйның бу музыкаль бүләге тәмамлангач, мин инде гадәттәгечә, безнең традиция бар бит инде, кечкенә генә бүләк. Менә Прямой эфир. Прямой эфир сейчас. А, шулай? Да. Тогда әйтмим алайса. Тогда әйтмим. Аңладыгыз Ансы инде, безнең, ну, попозже. Үзегез аңладыгыз. Да, Бүләкне әйтеп бирмиләр. Ну, чыкканда алайса. Шул нияттән уйлап чыгарга. Без бергә килдек. Алмаз бер генә алмаз җитмәс дип, ике алмаз белән Алмаз Гыймадиевны беләсез. Без аның белән бик күп очрашуларда булабыз. Менә 10 ел эчендә генә пандемиягә хәтле без аның белән 1200 мәктәптә булганнар. Менә шушындый очрашулар, матур очрашулар, шуның белән яшибез. Профком акчасына керергә исәп юк. Бу Алмаз абыйдан бүләк. Бу минем бүләк сезгә, бүләк. Ничек барып чыгар әле ул бүләк, моны кабул итәрсезме, юкмы, башка нәрсә бит әле, бит ул. Әйдә. Язучы икәнен әйтеп тормыйм, менә дигән балалар язучысы, менә дигән юморист, менә дигән кайда гына конкурска бирә җиңүче. Әйдә, әйдә. Әйдә, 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 төшеп. Татлы суы авыл чишмәсенә Истән чыкмый кайда йөрсәм дә Яшьлек кайда төсле улап коела Алышларны күрсәм дә Чишмәләргә серләр ачты Яшьлек моң зарлы Ә бүгенебездә бүген без күрешергә шатлыкларны Яшьлегемдә иң кадерле якын дусларны Ә бүгенебездә бүген без күрешергә шатлыкларны Яшьлегемдә иң кадерле якын дусларны Мин кем? Алмаз Хәмзин диярсез, минем туган көнемдә аппак күлмәк киярсез. Миңа инде 75, исә 80-нәр җиле. Бүген сүзем үзем турында, ә язмышлар күке кулында. Ку-ку, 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 ку-ку. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, үәү, үәү, үчтеки, бишәү, алтау, җидәү, сигез, ыштан кидем, чүтеки. Тугыз, ун, 11, 12 нәрсә саный ул күке? 13, 14, 15, 16, теге ыштан сүтелде. 17, 18, 19, ашаганыбыз сагыз. 20, 21-ләрдә мораль кодекс укыйбыз. 22, 23, армиядә без имеш. 24, 25, иске ыштан шул килеш. 26, 27 гел урысча укыйбыз. 28, 29, бар белгән кукуруз. 30, 31, 32, кәнкәйде теге күке. 33, 34, 35, интектерде бит төлке. 36, 37, капитализм җиңде. 38, 39, ашыйбыз гел Uncle Ben's бит инде. 40, 41, 42, саныйбызның гомерне. 43, 44, 45, инде ничәнче күке. Санама күке, санама, Алмазга инде 75, тиле күкеләр илендә гомерләр үтеп китмеш. Соңгы күке әйтте, сколько хотите, столько проглотите, диде. Алдады, күк алдады, сине мине илне Ходайны, шуңа күрә йота алмыйм учымдагы шушы бодайны. Мин кем? Алмаз Хәмзин диярсез, минем туган көнемдә аппак күлмәк киярсез. Миңа инде 75, исә 80-нәр җиле. Бүген сүзем сезнең турыда, ә язмышлар күке кулында. Ку-ку. Менә шулай тормыш үтеп китә, әйбәт. Момент үтә дә китә. Күке. Кешенең гомерен күке саный диләр. Шулай бит? Гыйбарә бар, шундый гыйбарә бар. Беләсеңме нәрсә? Мин сезгә аны әйтмим, бәлки беләсездер дә инде. Илһам абыйның кушаматы Күке. Күке, белә инде. Илһам белә. Ярар, Күке. Аның ул каян Күке? Ул теге җырлаган өчен түгел. Гәрчә әйтеп китәргә мөмкин, Күкенең тавышы моңлы. Күке кычкыра дип әйтсәләр дә кычкырмый күке. Ку-ку, ку-ку. Әйме тынычландыра, тынычландыра. Покой. Каян калган? Бабасыннан. Шакир бабасыннан калган. Урамда бәләкәй генә вакытта уйнап йөри Шакир. Әй бит. Инде иртәгә берсе көнгә үләргә тиешле әби бара 85 яшьлек урам буйлап. Әби, кая барасың? Урманга барам. Менә сорыйм әле мин күкедән. Күпме гомерем калды икән, санап күрсәтсен әле. Ничек инде аптырый, малай, аптырый ничек инде күккә әйтә ала. Ну, ияреп китә. Аларның авылы урманда булса да, ну, куерак җиргә кереп китә, әби. Күке, күке, әйт әле миңа, күпме гомерем калды икән? Санап күрсәт әле. Тегендә эндәшүче юк. Тагын әйтә бу, ялына, күке, әйт инде зинһар. Күпме гомерем калды икән? Юк, бер нәрсә юк. Ну, Шакир инде куак артыннан әбине жәлләп, ку-ку, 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 85-не дә узып китә. Ку-ку, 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 100-гә җиткәч ышанмас дип туктый. Ә менә шул әби 100-дә үлә. Менә ничек килеп чыга. Шуңа күрә кушамат та булып кала, әйеме? Чөнки моның достоинствосы бар, әйе, шулай. Менә шушындый гыйбарә. Һәм сезгә дә мин күккә санап күрсәтүне көтмәгез. Болай да инде менә бер ел өстәлеп бара. Әмма ләкин ул сезнең яшәешегезгә оптимистик рух кына өстәсен. Шуны гына телим мин сезгә, сәламәтлек телибез. Һәм җырларга күчәбез. Мин сезгә беләсез нәрсә җырлыйсы килә хәзер. Шулай ук 90-нан узды бугай инде безнең Флера Гыйззәтуллина, әйе бит, безнең шагыйрәбез. Менә ул язган, ул гомер буе забойда эшләгән, шахтер, хатын-кыз, забойда, әйе бит. Менә шул менә дигән итеп поэмалар һәм шигырьләр язган. Менә шушы шигырь миңа бик тә ошады һәм аңа мин көй яздым. Күз нурыңда яктырыр иде, күзләремә туры карасаң, күз карашың томан, шул томанга керәм дә кабат адашам, керәм дә кабат адашам. Адаштырма мине, адаштырма, мин болай да инде соңардым. Мәхәббәтнең айлы кичләрендә каршыларга сине чыгармын. Күзкәйләрең зәңгәр тавышлары, йомшак иде синең шифалы. Маңгай сырларыңда мине көтеп, зая үткән еллар хисабы. Зая үткән еллар хисабы. Адаштырма мине, адаштырма, мин болай да инде соңардым. Мәхәббәтнең айлы кичләрендә каршыларга сине чыгардым. Мәхәббәтне зәңгәр күзле диләр, хаклыгына моның ышанам. Йөзең нурга, җаның якты язга, иреннәрең назга сусаган, иреннәрең назга сусаган. Адаштырма мине, адаштырма, мин болай да инде соңардым. Мәхәббәтнең айлы кичләрендә каршыларга сине чыгармын. Адаштырма мине, адаштырма, мин болай да инде соңардым. Мәхәббәтнең айлы кичләрендә каршыларга сине чыгармын. Каршыларга сине чыгармын. Каршыларга сине Без Алмаз белән сөйләшеп кенә барабыз. Минем нәрсә репертуар язылган нәрсә, монда кыскартырга кирәк, бер сәгатькә сөяргә кирәк. Шуңа күрә инде Ял бирелгән хәл, тизрәк кайтасылары кирәк. Аны тыңлап бетерерләр инде, әйе бит. Нәрсә? Туган көн. Әйе, кемнең быел туган көне бармы быел берәрегезнең? Көләсез, әйе. Бу арада, бу арада гына, бу арада. Декабрьский, декабрьский кто? Син бармы? Гыйнвармы? Ну, кайчан инде мин сиңа гыйнварда килә алмыйм бит инде. Шуңа күрә декабрьдә сразу мин сине котлыйм, яме? Һәм башкаларны, һәрберегезнең бар туган көне быел. Шулай бит. Шулай сорыйм инде мин, кызык кына. Үзем язган җыр, мин сезгә бар тик үзем язган җырларны гына тәкъдим итәм. Салават. Утырып йөрик. Бу мин язган җыр. Январда килеп җырлыйм соңгы куплетны. А? А, иә. Берәрегезнең юбилей. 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 Өлкәнрәк кеше кирәк. Юбилей булгач инде ул тегене. Кемнеке бу арада? А? Төгәл синең ничә? Әйе. А, әйбәт бит инде шушы елга керә. Январда туганнар бәхетсез. 70 яшь 5 ел. Анда берәү дә үткәрә алмый, берәү үткәрмичә. Ничә булды? 75 елдан. 75 елдан. 65 кенәме? 65 була инде, математика. Истә без 6 нульдән соң өйрәнмәдек инде. Математиканы хәзер миллиардлар тотана. 65. Гомернең уртасы 50-дә. Каласың үткәнен сизмилә. Син тормышны менә сиңа кирәк булса ялгыштырдың. Алдына ни күрмә, бөгелмә. 65 бүген сиңа, дусларым җыелган яныңа. Шат булыр идек без, кадерле дустыбыз, шул кадәр яшәсәң тагын да. Гомернең уртасы илдедә, булды күп давылы җилдә. Баш бирмә, иелмә. 65 бүген сиңа, дусларың җыелган яныңа. Шат булыр идек без, кадерле дустыбыз, шулкадәр яшәсәң тагын да. Шат булыр идек без, кадерле дустыбыз, шулкадәр яшәсәң тагын да. Ахырсы теге ялгышып җырладым мин. Ялгышып җырладым. Ахырсы тормышымда бик күп ялгышлар булган. Күке урынына берәр малайны җибәрәбез. Ярар. Аңа да нәрсә? Әйдә әле. Ага. Монда гөл йөземнәр бармы? Үзе, үзе, үзе гөл йөзем була. Я, ага. Ярар, сез гөл йөзем, я? Гөле бар. Сез гөл йөзем. Гөле бар. Гөл йөзем. Юк дип менә инде аттар. Кая китәсез гөл йөзем? Айлар көтәм, еллар көтәм, сине сагынып гөл йөзем. Эзлим айда да, эзлим җирдә дә, талсана ике күзем. Бер килерсең, бер күрермен, җанда яши беребез. Көтәм әле, көтәм сине, хыялда гөлгә күмеп. Гөл, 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 гөл. Мин бит һаман бер үзем. Гомерлек ялгыз итте, яратам дигән сүзем. Карамыйлар. Карыйм күккә, ә биектә елмаеша йолдызлар. Сиңа миңа бәхет теләп, күз сирпиләр назлылар. Нигә юрыйм, нигә багыйм йолдызлардан назларны? Әллә көтеп карыйм микән быел тагын язларны? Гөл, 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 гүзәл. Мин бит һаман бер үзем. Гомерлек ялгыз итте. Дигән сүзем. Гөл, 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 гүзәл. Гөл, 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 гүзәл. Үзе тагын болай да, үзе болай да. Атлыйм елга буйларыннан уйга хискә бирелеп, ни хәл сагыш баса, йөрим шуңа күмелеп. Әйтче бер сүзе, әйт икене, йөзләп сүзеңне түгелсен, билгесезлек борчый мине, моны йөрәк түзсен. Гөл, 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 гөл. Мин бит һаман бер үзем. Гомерлек ялгыз итте, яратам дигән сүз. Гөл, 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 гүзәл. Мин бит һаман бер үзем. Гомерлек ялгыз итте, дигән сүз. Яратам дигән сүз. Безнең авыл фельдшерына җибәрермен. Безнең авылда фельдшерның исеме Гөлйөзем как раз. Ты болай куаный башта, әйеме? Там ошап китте, күзләр кысылды. И болай иреннәр очлайды. Рәхмәт, рәхмәт. Менә мастер. Ага, рәхмәт. Бераз җырларны менә шулай театрләштерсәң матур булып китә ул, истә кала. Теге җырны җырламады әле бүген дип әйтәләр, соң күп вакытта йөри торган. Әйе, Әйе, шулай шул. Ага. Так. Хәзер табабыз. Аны җырларда. Да. Инде әйе, барысын да күргәнсең. Ни дип әйтим, рәхмәт яратуың өчен миндә егетне. Миңа инде 75, иң беренче күргән идем 18-дә синең кебекне. Өч балам бар, иң кечесе синең яшьтә, син дә бик матур. Хатыным да кайнар кочагында бик күп еллар әле йоклатыр. Гаиләм тату, тормыш җайлы, миңа бүтән берни кирәкми. Миңа бәлки берни кирәкми дә, мин кирәкләр җирдә сирәкме? Ах, мин җүләр, ах, мин ахмак, бәлки надан, бәлки ваемсыз. Күпме газап чиктем яшьлегемдә, күпме сөю калды җавапсыз. Әллә инде мине яраталар, нинди бәхет, өнме, төшме бу? Исән килеш фани дөньяларда, җәннәтләрдә йөргән төсле бу. Күзең алмый карап торма миңа, мин карт инде сиңа тиң түгел. Тик шулай да йөрәккәем кайчак шаяртасың бит, мәлгун, шаяртасың бит, дип язып куйдым. Әзрәк такташчарак, такташчарак итеп. Сиңа булган икән монысы. Мә, сиңа. Бу җырны беләсез сез, бу җырны язылды. Менә бу аны әйтеп тә торасы юк. Әлфис. Әлфиснең җыры дибез без моны, әйеме? Әйтеп әйтеп бетерим әле, һа. Әлфиснең җыры аның шундый вакыты иде. Төшенкелеккә бирелгән, эстрада йөреп тамак туйдырып булмый, бер нәрсәгә ирешеп булмый, квартира алып булмый, звание бирүче юк дип йөргән вакытында мин әйтәм, туктале, мин Рөстәм Вәлиевның язылып бетмәгән бер җыры бар, көе бар, менә шуны сүз язам, сиңа ошар. Шуңа өстәп мин тагын ике җыр ни бирдем, шлягерлар яңа язып бирдем. Алар өчесе дә популяр булып киттеләр. Ә монысы инде сине көтәм, килсин, килсин дигәне, аны ул миңа гомерле рәхмәтле булды. Мин үзем дә аңа ниндидер бер яхшы эш эшли алуыма бик тә куандым, әлбәттә, чөнки болай булып бетер дип уйламаган идем. Менә шулай иттереп, бу җырның авторы берәү генә, үзем генә исән. Сезнең каршыда басып торам. Әйе, аранжировкасы Аганов, Рафик Аганов та уже якты дөньяда юк, Рөстәм Вәлиевне дә беләсез, бик көчле музыкант, ул да юк инде, Фис тә юк. Менә шулай итеп сүзләрен иҗат иткән үзем менә шушындай. Зөлфәт Хәким әйтмешли, Алмаз абый шушы җырдан соң бер җыр язмасаң да. Ә мин яздым да, аның баянда уйнадым. Җырлап утырыгыз рәхәтләнеп. Әйдә уздырыйк әле бу җырны, елны җырлап, җырларга язмасын киләсе елга. Менә тагын көзләр җитте, менә тагын яфрак коела. Салкын көзнең сары төсе сагыш сала күңел буена. Кайдан сине эзлим микән? Кошлар белән китим микән? Иңнәремдә талмас җилкән, юлларымда сары чирәм. Килсин, килсин, үзеңә кил, яратам, шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә соң түгел. Килсин, килсин, үзеңә кил, яратам, шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә соң түгел. Көзге тойгы салкын җилдә өшегәнме әллә боегып? Син яшәгәч яшим инде, күңел белән сиңа сыенып. Килсин, килсин, үзеңә кил, яратам, шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә соң түгел. карыйм тышка. Көз җыена тагын кышка. Өметемне юкка баглыйм, быелгы көз үтәр бушка. Килсин, килсин, үзең кил, ярадан шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әлегә соң түгел. Килсин, килсин, үзең кил, ярадан шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әлегә соң түгел. Килсин, килсин, үзең кил, әлегә соң түгел. Димәк, рәхмәт, җырлап тордылар алар. Менә күргән әшәңдәге. Ул инде ничә җырны минем җырлый ул. Кушылып. Рәхмәт. Әйдә. Мин бит инде чәгән шул шикелле. Рәхмәт. Икенчесе бу. Концерт. Икенчеме, юкмы? Икенче. Икенче яра, икенче тормысы яра. Баян. Әйе. Мин менә шушы җырдан соң бер килсен, килсен дип әйбәт, килсен, килсен. Теге ни Кытайлар килсә дә килсен, килсен. Шундый сүз килсен, килсен, килсен дип урысларга әйтәләр. Ә монысын инде үзем киләм диде. Үзем киләм. Килмәде дә, үзем киләм. Yanlarında yürüyeyim, үзем шуны белмим. Карашыңнан тыймыйм, әллә ниләр уйлыйм. Ник җил булып назлап китмисең? Утларга ягасың килеп, суларга саласың төшереп, гөлләр саргайда язларны, йөрәгем зарларын ишетә. Үзем киләм, әгәр язлар кызгансалар сиңа. Үзем киләм, ярадыңа, даваларга җаным газабы. Хыялларга йөзәм, сагышларга түзәм. Аңлашырбыз төсле, һичшиксез. Җанга сагыш салма, үзең минем янга. Эндәшмичә торма бер сүзсез. Утларга ягасың килеп, суларга саласың төшереп, гөлләр йөрәгем зарларын ишетә. Үзем киләм, әгәр язлар кызгансалар сиңа. Үзем киләм, ярадырга, даваларга җаным газабы. Нигә шулай икән, сине генә көтәм. Язмышымны билмим, шунда түгел, ләкин шунда күңел, шунда кереп килә үләсе. Утларга басып килеп, утларга төшеп, үзләрне саргайда язларны, йөрәгем зарларын ишетә. Бер эксперимент юморист кешегә бу җырны җырларга ярый микән, юкмы? Әйдә, попробуем. Stop. Монысы мин язган җыр булмады инде. Добров белән Пахмутованың җыры. Әйе. Хатын-кызлар бик ярата торган җыр инде ул. Әйе. Һәм аны яратмый да булмый ул җырны. Көчле җыр инде ул. Мин булдыра алдым, юкмы, анысы әйтә алмыйм. Ну, шулайрак. Ага. Менә шулай. Менә кеше алдына чыгасың, менә нинди мондай җаваплы сезнең каршыда чыгыш ясау авыр, әлбәттә. Сез бөтенесен белеп торасыз, бөтенесен сәнгатьне белеп торасыз. Әйе, сүзнең кадерен беләсез, сүзнең җаваплылыгын беләсез. Шуңа күрә мин шулай да берничә шигыремне сөйлим әле сезгә. Публичный кеше булгач, инде минем яшьтә бигрәк тә анекдот сөйләргә бик үк базмыйм инде. Мин аны мин гомергә сөйләмәдем, мин үземнең язган әйберләрне генә сөйләп, көлдерәсе килгәндә көлдереп, шулай. Ә инде җитдиерәк сатирага күчелә олыгайган саен. Мин сезгә менә бер шигыремне. Рәхмәт дисәм, әйтер кешем юк, әйтсәм генә әти-әнигә, алар мине дөньяга тудырган, ник тудырган һәм нигә, шул турыда сөйлим мин менә. Бер җәмгыять мине үз итмәде, бер хаким дә кочып үпмәде, кемгә куеп сөйлим башкаемны, моң-зарымны, сагыш үпкәмне. Гомер буе шуышырга язган, очар өчен канат бирмәгән, сөзәр өчен генә мөгез куйган ахры миңа Ходай Тәгаләм. Чагар өчен тел кигерткән миңа, тик сүземне зәһәр итмәгән, агу түгел, бал чыгара белгән, телем әл дә минем кипмәгән. Күзләрем дә минем бүтән төсле, ак дисәләр, күрәм караны, кара төслеләр ак булмый бит инде, ник аларча әйтим мин аны? Мин яратам горур басып йөреп, бәреп кереп түргә узуны, мин хөр күрәм дөреслекне әйтеп, егетләрчә фикер язуны, юк әйтсеннәр, алай йөрмә диеп, тәртә ватып, арба җимереп, рәхәт мәллә яшәү камыт киеп, мүкләк сыер кебек җигелеп, юк әйтсеннәр, акыл өйрәтсеннәр, җә син шулай нәрсә кырдың дип, мин әйтермен туры сүзем белән, вөҗданымны саклап калдым дип. Юк әйтсеннәр, күп күрәсең дип, күрәбез шул, сукыр түгел лә, нигә ничек газиз халкыбызның күзләреннән яше түгелә. Без әйтәбез башка төсле итеп, бәхет түгел итү хакимлек, хаким булып үз халкыңның бәхете булмау, бик зур фәкыйрьлек. Без әйтәбез башка төсле итеп, без ут янарбыз да сүнәрбез, без шуышкан инде шуышырбыз, ә сез менә безсез нишләрсез? Сез очарсыз биек болытларга, һаваланып күктә йөрерсез, ни кыланып йөрсәгез дә өстә барыбер кайтып гүргә керерсез. Рәхмәт дисәм, әйтер кешем юк. Әйтсәм генә әти-әнигә, минем сүзләрне хуплардай, ярый, сез бар әле, әлегә. Тагын бер шагыйрьләргә багышлап язылган. Динар, син Барыбыз да шагыйрьләр. Татар җанлы кешеләр алар барысы да эчке күңелдән, эчтән барыбер шагыйрьләр. Шулай бит, син килешәсең арасында. Бик Шәрык инде ул шигырьсез яши алмаган һәм без шуңа гашыйк, менә шуңа гашыйк булып, ләкин әле шуңа туры килеп яшибез микән, анысы башка нәрсә. Ләкин без инде менә шулай. Минем, гәрчә без үскән вакытта һәммәбез дә класстагылар Мокамайны беләләр инде, Һади Такташка гашыйк инде без. Кем аңа гашыйк түгел, хәзер дә гашыйкбыз, әйе бит. Такташның. Менә шул Такташ стилендә язылган Шагыйрьгә дигән бер шигырьне укыйм. Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахры мәңге күрә алмамын, элек дөнья тоткан татарымның янә тагын бер кат үрләр яулавын. Бөек кавем күп гасырлар үтә килә. Игелек кылып гомер кичергән үксезләрне җыеп барын бер зур илгә, кочагында сөеп көч биргән Кем уйлаган шул рәхмәтсез җаннар сиңа тора-бара бәла ясар дип. Йортлы-җирле иткән юаш газиземнең муенына элмәк асар дип. Кол Шәрифләр биргән горур халыкта мин. Кол Галиләр безнең бабайлар, Мөхәммәдьярларның шигъри уты көйрәп, ялкынланган бөек Тукайлар. Нигә шулай булып чыккан соң әле бу? Ни караган Ходай шул чакта, бөек илнең бөтен уңыш хәзинәсе дөрләп янган кайнар учакта. Менә күрсәт вәхшиләргә хәреф тану, менә өйрәт дәүләт төзергә, бишегендә чакта еланнарның шун кирәк иде шундук башын өзәргә. Бераз гына кызып киттем бугай, әйе, гаеп эзлим бүтән кешедән, акыллы баш булгач, ник дәшмибез соң? Куркабыз бит, җаныбыз өшегән. Андый түгел идек бит без, андый түгел. Җәлил кебек үстек, Такташ кебек бунтарь йөрәкле, икебез дә бер үк буйлы, икебез дә шактый сәләтле, икебез дә кайнап тормыш учагында баш бирмәслек булып чыныктык. Нинди зәһәр ялкыннарны ерып, исән-имин килешбез чыктык. Мин фәкыйрең киттем, үз юлымнан атлап, җырлый-җырлый хаклык турында, ә син шагыйрь, трибун шагыйрь, һәрчак алда, шигырьләрең баеррак кулыңда, нинди нинди бәхет булыр иде безнең, әгәр Ярты юлда киртә булмаса, шул киртәнең артларында бәйсез килеш усал этләр өреп тормаса, бер көн килде шундый яман хәбәр. Җимергәннәр Тукай нигезен, кемнәр эше? Баксаң, үзебезнекеләр, ди. Сыкрап йөрде йөрәк көнозын. И Такташым, синең кабер әле исән әле һаман саклана. Юбилеең кисәк искә төшкәч кенә, халкың килеп сиңа сукрана. Шигыреңдәге кебек анда юк каеннар, шауламыйлар биек усаклар, тирә-юньдә шомлы кәкре-бөкре куркыч әллә нинди ямьсез куаклар. Көннәр арты көннәр килә тора, килә тора яман хәбәрләр. Шагыйрь белән түрә арасына тагын түрә сайлаганнар, каһәрләр. Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка ахыры мәңге күрә алмамын. Элек дөнья тоткан татарымның янә тагын бер кат үрләр яулавын. Андый түгел идек бит без, андый түгел идек. Җәлил кебек үстек, Такташ кебек бунтарь йөрәкле, икебез дә бер үк буйлы, икебез дә шактый сәләтле, икебез дә кайнап тормыш учагында баш бирмәслек булып чыныктык. Нинди зәһәр ялкыннарны ерып исән-имин килеш без чыктык. Бергә атлыйк, шагыйрь дустым. Алга үргә сафлар тыгыз. Менә, кара әле, безнең бит күпләрнең ипи шүрлегенә менеп төшәсебез бар әле. Менә шундый хакыйкать барлыкка килә. Әйттем бит инде, очрашулар да күп була без. Без Тукайны беләбез кебек. Без Тукайдан башканы белмибез дә кебек. Әйбәт. Ләкин без Тукайны да белмибез икәнен мин беләм шунда йөргән вакытта. Апрель ае быел без Алмаз белән бер районда булдык. Ие, алты мәктәптә бер көн, бер көнне өч мәктәптә, икенче көнне өч, шулай итеп. Кич белән концерт куеп әле халыкка. Ие. Шулай итеп йөрибез. Апрель булгач, минем башыма мондый уй килде, сәгать өчтә уянып китте. Ә мин, мин әйтәм, Тукайны яхшы беләмме соң? Тукта, кабат китапны алып, кабат Тукай кайчан туган, кайчан үлгән, әнисе кем исемле, әтисе кем исемле. Әйе, менә шушыларны гына гади генә балаларга сорау биреп, шулай иттереп дәрес, бер дәрескә керергә исәп бар иде. Әйе, бардык, кердек. Әйе. Нинди ай быел? Бүген нинди ай? Апрельдә йөрибез бит инде. Апрель. Апрель белделәр. Кем исеме белән атала ул гадәттә? Берсе әйтте инде, Тукай что ли? Ярар, ага. Монысына канәгать булдым. Әйе, канәгать булдык инде. Ә менә Тукай, әйе, Тукай шулай. Менә Тукай ул, әйе. Ә ул кайсы числода туган ул? Менә монысына молчу. Әйе. Без да шунда да уточнение юк безнең. 26-сы без шул көнгә багышлап туган тел турында сөйләшәбез, әйе. Шигырьләр укыйлар алар, ятлаган. Алар шигырьне ятлыйлар, әлбәттә, шигырьне беләләр алар, әйе. Чөнки ул дәрескә бирелгән. Алар дәрестән чыгу белән башны болай селкесә, юк ул. Әйе, юк ул, әйе. Менә шулай. Аннан соң әнисен сорыйбыз. Әнисе кем исемле? Бик тынлык, зур тынлык. Берсе әйтә, Хәмдүнә, что ли? Әйе, ошаган теге, якын килде. Мин, о, о, әйтәм, якын, якын. Шунысына шатландым әле. Ну, әйтәм, төгәлрәк алай түгел, әйе. Ну, инде укытучы апалары тегендә без гаепле, без гаепле дип йөрде ул артта. Без гаепле. Шул хәтле уңайсыз аңа булды, татар теле укытучысына. Әйе, без гаепле, без гаепле дип йөрде. Әй, колагына берсенең пышылдады. Әйе, кем икәнен әйтте, әнисенең исемен. Ул, ул әйткән кеше инде, бала әйтте, Мәмдүнә диде. Ну, ишетеп бетермәгән. Ишетеп бетермәгән. Әһә, ярар, төзәттек. Мәмдүдә булды. Биби Мәмдүдә. Әле дөресен генә әйткәндә. Әтисен сорап тормыйм инде, диде. Анысы катлаулы бит инде, әйме? Мөхәммәт Гарифны кем белсен инде, әйе бит. Менә инде без Ярар, баянны алдым да, туган телне җырлыйк әле, ансын беләсез инде дип. Әйе, беренче куплетны җырлап җибәрдек. Без икенче куплетны үзегез җырлагыз әле дигән идем, юк. Стоп. Ага. Менә Тукай, димәк, юк дигән сүз. Без бер Тукайны белергә тиеш. Ныгытып белергә тиеш аны. Ныгытып. Әйе. Бу безнең белем ерак түгел, әллә кая китмәгән. Мин шуңа күрә шуннан соң бер шигырь яздым. Ниндидер бер үземне куандырыр өчен генә булып чыкты кебек инде ул. Ну, сезнең белән бүлешәсем килә инде бу шигырьне. Шигырьне. Э, беләсең, Пушкин нәрсә дигән? Я памятник себе воздвиг нерукотворный дигән. Ни өчен әйткән, беләсез бит, инде ул нинди вдохновение килгән, нинди зур мысль, нинди фикер килгән, имеш, шуннан соң мактанып куярга кирәк бит инде. Аны шагыйрь дә. Пушкин кебек тә әйтмәсә, әйбәт. Ах ты Пушкин, ах ты сукин сын дип тә куйганнар, ул әйбәт. Мин инде кайвакытта әйтәм, менә сезгә монда әзрәк публика үзебезнеке, мин әйтәм, минем дә фамилиям Инга бетә. Калганын үзегез уйлагыз инде дигән булам инде, аларга калдырам әйбәт. Шулай, менә шушылай шулай иттереп, мин Тукай турында шигырь язарга булдым. Һәркем әйтергә тиеш аны. Үзенең гамәлендә, үзенең эшендә ул аны эшләргә тиеш. Матур итеп эшли икән, нигә? Нинди уңышка ирешә икән, ник үзенә мактанып куймаска кирәк? Әйе, мактарга кирәк, безне берәү дә мохтаҗ юк. Шуңа күрә үзеңне үзең мактарга кирәк инде хотя бы. Шуңа күрә мин менә бер шундый шигырь яздым инде. Аның кебек әкият дөньясында яшәгәнмен. Аныңчарак язам күргән-белгәнне, әти-әни кочагында тирбәлдем һәр чакта мин, ятим түгел, ачлык бәгырь телмәде. Әкиятләр аның әкият түгел, чынбарлык. Бүгенге көн безнең сарык кәҗәләр, шүрәлеләр һәм бүреләр каплаган да куйган күп персонажлар инде, байлар, түрәләр. Шигырьләре аның шигырь генә түгел, шигарьле, һәр юлында вәгазь, Ходай мөнбәре. Берәүнең дә бу заманда аның кебек өскә югарыга күтәрелгәне юк әле, менгәне. Бөек сатирик дисәм, һич ялгышмам. Кире сүзне тик әйтергә мөмкин надан бәндәләр, андыйлар шыплап тулган безнең илдә җәмгыятьтә. Өс даирәләрдә бик күп шундый гөмбәләр. Исән булса Тукай нәрсә язар иде дисезме? Хәер, андыйларны исән тотмаслар, 27 яше тулмый үлеп бетәр иделәр Тукай кебек чәкеп язсалар. Тукай булып бетәм үзем дә ахрысы. Язгалаган фикерем хаклык турында, бәлки искә төшерерсез мине Тукай кебекләрдән, берәү бар иде шул дип безнең буында дип мактанып куйды Пушкин шикелле. Әйе, күңелебез кышның уртасына якынлаша, ләкин гел язны уйлап тилмереп яшибез инде. Әйе, менә бер җырым бар минем. Ул турыда Раяз Фасихов аны җырлап йөри. Язлар әллә салкын килгәнгәме, чәчәк атмый быел сиреннәр. Сылу очраштык, белмим сәбәпләрен, сиреннәрем аны сер диләр. Hey! Сиреннәр, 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 сез булганга сөенәм. Сине тоттым төшләремә, көләсең син бер генә. Сиреннәр, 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 сез булганга сөенәм. Сине тоттым төшләремә, көләсең син бер генә. Моңа хәтер язлар иртәләре, җылы килде майның көннәре. Сине кочып йөрдек икәү бергә, уртаклашып булган серләрне. Сиреннәр, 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 сез булганга сөенәм. Сине тотып төшләремә, көләсең син бер генә. Сиреннәр, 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 сез булганга сөенәм. Сине тотып төшләремә, көләсең син бер генә. Менә бит. Сиреннәр, сиреннәр. Сириннәр уйлап язмыш юрим, сириннәрдә барлыгы өмете. Чәчәк аткач, әле хуш исләре, таратырлар сернең төене. Сириннәр, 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 сез булганга сөенәм. Сине тоттым төшләремә, көләсең син бер генә. Спасибо, вы не Саматова килеп. Сиринә, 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 Сез булганда сөенә, Сирин тотып төшләремә, Көләсең син бер генә. Сиринә, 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 Сез булганда сөенә, Сирин тотып төшләремә, Көләсең син бер генә. Сирин тотып төшләремә, Көләсең син бер генә. Ай, рәхмәт. Менә шулай итеп кыскарта торгач, очрашуыбызны озын итеп концерт белән очрашу эшләдек. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Менә бу ничә яннарны алып китегез әле, пожалуйста. Әйе. Кемнәр анда? Да? Әйе. Өлеш, өлеш. Вот. Первый серия кончилась. Рәхмәт үзегезгә, килүегез өчен барыгызга да. Әйе, бик зур рәхмәт. Булды. Бәйрәм белән, Яңа ел белән сезне. Барыгызны да Яңа ел белән. Шулай ук менә шушы Яңа елны, киләсе Яңа елны шушы вакытында тагын шушы урыннарда, яме? Шушы урыннарда басып торырга язсын. Тазалык, саулык. Иң главный шул. Әйе, Алмаз Гыймадиевның белән аңа бик зур рәхмәт. Менә безнең язучыбыз, журналистыбыз төрле яктан булдыра торган. Менә ул музыкант та, аның җырлары да бар. Әйе, җырлыйлар. Ул бик скромный булганга күрә. Әйе, шуңа күрә фамилияне әйтмиләр бит. Менә Салават ничаклы минем җырны җырлый. Әйе бит. Зөлфия Минһаҗева минем теге «Миләшкәем, хәлең ничек» дигән җырны җырлый. Әйе бит. Әйе, хәлең ничек дип җырлый. Менә шушы җырны җырлап, алар үзләренә «Газель» алдылар. Ә мин инде менә шул чалбар белән утырмаска тырышып. Габделфәт ничаклы безнең җырны «Тәрәз каршында үскән шомыртым шау чәчәккә батты» кайчандыр популяр иде. Әйе, хәзер дә генә сорыйлар бит. Менә ул типография сатып алды, акча газетасы чыгара. Ә мин һаман шул. Ә Салават инде, е, Салават. Менә ул «Бәхетле бул», аның илеген әле ул җырны узган туган көнгә багышланган җыр җыю әле, әйе бит. Бу җиңелмәс җыр булып чыкты. Шул җырны җырлап үзенә самолет алды. Менә шулай итеп озын итеп концерт куя. Бер тапкыр Рафаэль Ильясов шулай. Рафаэль Ильясов белән нидә, Пермьдә булды, әйе. Ну, җырлыйлар, шәп җырлый бит инде. Озын көйләрне җырлый, гобойчы, дыханиясе әйбәт, әйме, сулыш яхшы. Теге җырлыйлар, җырлый. Мин чыгам да алып баручы бит инде. Чыгам да кереп китмәс микән дип, Рафаэль Ильясов дим. Чыгам да Рафаэль, Алмаз, тагын берне җырлыйммы ди. Ну, халык кул чапкач сорый инде, е. Мин җырла дисең инде. Җырлый, инде бер сәгать җырлый бит һаман. Е, ул уелны гына җырларга 7 минут кирәк. Е, шундый уел кебек 7-8 минутлык яшьлегемә кире кайтыр имәй мин хәтле озын. Шәп җырлый инде, шәп җырлый. Шулай итеп, инде сәгатьтә 20 минут булгач, примерно мин чыктым инде, Рафаэль Ильясов дидем. Безнең шулай дип әйтү ул кереп китмәсме икән? Жесть, вообще-то. Бу миңа әйтә, тагын җырлыйммы ди. Мин әйтәм, оятың булмаса җырла дидем. Рафаэль абзый кызарынып бүртенде, тирләп чыкты, күгәрде. Болай ачуланма бер сүздән. Ну, шуннан соңгы концертларында бөтенесе минсез генә йөри, яме, минсез генә, ләкин репертуарны киңәйтү өчен тагын да зуррак күрен, озын булып күренсен өчен менә шушында озак итеп сөйли, мин сөйләгәнне. Алмаз абый миңа шулай дип әйтте ди. Шулай дип әйткәннән соң халык тагын ныгытып кул чаба инде. Әйе, халык бит ул ошаган кешесен итә. Әйе, ул шундый концертта кызык моментлар күп. Илһам абый белән 70 еллыгын үткәрәбез. Мине чыгарып җибәрделәр филармониядән Илһам абый белән. Мин инде алып баручы. Әйе, җырлый бит инде. Суза да суза име. Суза. Мин сәхнә артында уже икенче микрофоным бар. Шуның тембрын алдым да, беткәнен көтәм тегенең тавыш. Беткән бетүе булды, мин тегендә тавыш яңгырый минеке. Теге бу тора сәхнәдә болай итеп. Әйтәм, фонограмма әзерли. Фонограмма. Теге грубый булса әйтәм әле. Мин әйтәм, син икән әле буктары ди. Котлар чыкты ди. Анасы иртәгә дә шулай әйтерсең әле ди. Менә мондый кызыклар шулай килеп чыга ул. Сез ашыкмыйсыз ахрысы. Менә нәрәле. Ама алар күп аны сөйләсәң. Менә Батулла безнең яме язучы менә. Әй, Батулланы сөйлим мин. Батулланы сөйлим, аһа, Батулланы. Аны, бу Батулла мине аның заманында мин әйтә идем, менә хәзер син инде ни минем урынга калдың. Хәзер сине җитәкчеләр яратмый инде хәзер. Аны шулай бер зат булган иде. Язучы Батулланың менә шушындый монологы бар аның. Язучы дип әйтте ди. Ничек әле ул, аһа. Аның җаена кермәсәң, сөйләп тә китүме? Язучы Роберт Батуллин белән Фикрәт Табиев дигән кеше институтта укыганда икесе бер тулай торакта бер бүлмәдә яшәгәннәр. Соңрак Табиев КПСС өлкә комитетының беренче секретаре булгач, зур гына киңәшмәләрдә Нуриханны сүгә торган була. Янәмәсе, син теге вакытта да бик саран идең, әйберләреңне яшереп бикләп тота торган идең. Бу сүзләрне ишетеп торган язучы Роберт Батуллин, димәк, бүлмәдәге икенче кеше карак булган дип әйткән дә салган. Менә шуннан соң җәмәгать Роберт Батуллин юкка чыга. Сөекле хатыны аны башындагы чәчен такырга кырып, сакалына тимичә түбәтәй. Ай, ниләр күрми бу язучы башлары. Нәрсәдер кычыткан Әчтерханга барган ди, ә менә теле кычыткан Роберт Батуллин кайларда йөри икән? Бу турыда дөнья радиолары ни сөйли? Чуан кинтю пекин пекин, чуан кинтю пекин пекин, пекин сөйли, пекин сөйли. Хансю тияү тиюнти Роберт Батуллин. Бүген бөтен Кытай халык җыелышы Роберт Батуллинның цитатларын халыкка тарату буенча карар кабул итте. Хуан Те Кон Ханой, Хуан Те Кон Ханой, Галарис Ханой, Галарис Ханой, Уан Туа Пушкин, Пушкин, Роберт Батуллин, не, бу, уже замкнул радио. Ватыладыр бит ул, шул шикелле. Найота Таганаки комика Кобиса Хоккайдо Роберт Тата, Роберт Тата. Япониянең Toyota маркалы җиңел машина белән Татарстан базарларын тотырга Роберт Батуллин белән килешүгә кул куелды. Таңганың Улан-Батор Монгол, Улан-Батор радиосы, Роберт Батмунов сүзләренә җырлар тапшырабыз. Кытайга хәтле татар җирләре. Бу минутларда Батулла хәзрәт Мәккәдә ватаныбыз иминлегенә Татарлар, татарлар, ник болай шаулыйсыз? Мери Мадьо, Роберт Баджуа сүзләренә The American People to Want Кнопку из Елена Семенов and Роберт Бодуал. Америка җәмәгатьчелеге Роберт Батуллин белән Юлиан Семеновның бер төстә кыяфәттә булулары борчый. Бу сыр эчендә зур кыенлыклар тудыра, шуңа күрә белдермә Панаманың элекке президенты Норьега белән гомер буе төрмәләрдә утыручы индеец Пылтырның да Роберт Батуллин түгеллеге ачыклангач кына төрмәдән чыгарачаклар. Казан сөйли. Үзебезнең вакыт булмагач, Мәскәү вакыты белән 7 сәгать 15 минут. Соңгы калган хәбәрләр тапшырабыз. Моннан берничә ел элек Казан хулиганнары шәһәрне таракан кебек баскан чегәннәрне куып чыгардылар. Бу хулиганнарның шәһәр халкын эшләгән бердәнбер мәрхәмәтлекләр иде. Хулиганнарның әйтүе буенча чегәннәр арасында Батуллай дигән бер яхшы кеше дә булган, ләкин аны тота алмаганнар. Соңгы версияләр буенча ул берничә ел элек татар драма һәм комедия театрында баш режиссер да булып эшләгән, ләкин юк кына әсәрләрен олы юлга алып чыга башлагач, аның эзенә төшкәннәр һәм ул кәлтә елан шикелле Роберт дигән кушаматын калдырып, Батулла гына булып калган. Һәм дөньяда берничә татар миниатюрлар театры оештырып җибәргән. Ләкин бу вакыт эчендә инде берничә дәүләт җитәкчесенең үлеп китүе һәм ике өлкә комитеты секретарының Мәскәүгә китеп яхшы гына урнашуы һәм шуннан торып Татарстанның мөлкәтен тарката башлавын белми кала. Аның баласы туа, аның беренче сүзе әттә була, үзенең татар икәнен аңлый. Хатыны аңа беренче тапкыр ягымлы итеп Батулла дип эндәшә, үзенең кеше икәнен аңлый. Урамга чыкса, һәркем аңа сәлам бирә. Аның туган халкы, гаиләсе, баласы бар. Аларны саклап калды. калырга кирәк. Дөнья радиолары шаулый гөрли, дөнья радиоларында илләр, халыклар язмышы. Ә Татарстан радиосында бер Хәмдүнә Тимергалиевна, Роберт Батуллин сүзләренә язылган җыр суза. Һей, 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 йоталмадылар гына, чәйнәп-чәйнәп карадылар, йоталмадылар гына. Мәдинә Мөкәррәмә, Батулла үпкәләмә! Менә бер тапкыр җыелыш бара опера театрында. Җыелыш шундый. Өчәр рәт бит инде президиум. Хәзер бирделәр сүз Башкортстан шагыйре, язучысы Сәйфи Кудашка. Ул сукыр ул. Трибунага чыкты да Чыкты да сөйли дә сөйли, сөйли дә сөйли, сөйли дә сөйли, сөйли дә сөйли. Ул нитәсе юк бит, укыйсы юк, яттан сөйли, менә дигән итеп сөйли. Шаклар катты инде. Эссе көн, җәй көне булды. Бу Хәсән Туфанның 70 еллыгын үткәрәләр опера театрында. Шундый булды әзерлеккә. Без каты залда утырабыз инде, кайбер дуслар белән. Хәзер нәрсә, озакка китте бу. Арткы ишекне ачтылар опера театрының. Эссе бит, бөркү. Әйе, аннан соң ашарга кереп чыктылар. Аны белдек инде. Бу президиумдагылар. Чөнки теш чистарта башладылар. Теш чистарталар. Кайберсе шунда борын чүгенче төчкереп, кайберсе. Аннан соң ишек бер булгач, арткы ишекне ачтылар. Черки кереп тулды. Утыралар, полный кәмит бара. Оныттылар залда кеше бар икән бөтенләй. Хәзер болай булмый бит инде. Әйтергә кирәк. Ну безнең безнекеләргә әйтергә ярамый, чөнки ул Башкортстаннан килгән. Әйе. Бер генә кеше утырадыр, е, бер кеше генә калдырып, рәттә Наҗар Нәҗми үзе әйтсен, башкорт бит. Әйтсен. Ярар. Монда бит рәттә 20 кеше утыра әле. Өч рәт әле ул. Бу торып аңлады инде, ярар, ярар дип җырып китте тегендә. Икенче рәттә алгы рәттә болай барды, барды, кырыйга чыкты. Шунда бетмәс микән дип кырыйда таптанып торды бик озак. Әйе, артка барып таптанып торды. Халыкка карап тора болай. Монда торды, булмады. Теге һаман сөйли. Теге һаман сөйли, сөйли. Килде, килде, сөйләде дә Сәйфи абыйга әйтә инде. Сәйфи абый җит. Җитеп тор, озакка китте. Дип кыска, кыска. Ярар. Шулай итеп 1917 ел килде, җитте дип әйтте. Әле иҗаты башланмаган да. Инде сәгать ярым сөйли. Күрә белгән кешегә мәзәкләр күп ие. Аларның күбесен сөйләргә дә ярамый. Шулай итеп, менә шундый хәлләр. Ярар. Сез ни бүлмәләргә чакырырсыз мине, яме? Монда Рәхмәт, без Алла белән икебез дә зур рәхмәт белдерәбез. Нәрсә әйтәсе бар? Әле тагын менә сиңа бәхетле булу өчен сертификат. О, рәхмәт. О, о. Уже бәхетле булдым дигән. Рәхмәт. Бер кенә правком счетыннан булмас. Ярар, рәхмәт бик зур. Мин менә гомергә җүннән бер биргәннәр юк, уенчык дип торам. Рәхмәт. Бәхетле булыр өчен дип. Әйе, рәхмәт. Бәхетле дип атала. Шулай икән шул. Рәхмәт, рәхмәт барыгызга да. Алмаз абый, сиңа рәхмәт. Бик күңелле. Ярар, ага. Бу иске ел шулай күңелле генә үтеп китсен.